Сәйяр труппасы безнең горурлыгыбыз. Әйе, сәйер труппасына исемне Габдулла Тукай биргән була. Ул ышып йөрүче йолдыз дигәнне аңлата. Бүген бу күренешне укучылар сәхнәләштерде. Фестивальнең исеме дә беренче профессионал татар театры труппасы хөрмәтенә сәйер дип атала. Быел фестивальдә катнашырга республиканың һәрбер район шәһәреннән 1000-нән артык кеше теләк белдергән. 250-се зон этабына үтә. Республика финалына 100 кеше чыккан. Җиңүчеләрдә бүген Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә бүләкләделәр. Катнашкан сайын бер фестивальдә шомарагына барасың һәм миңа бу фестивальдә катнашу тагын да күбрәк көч бирде һәм миңа әлеге фестивальдә катнашу бик шадым. Тутмаш үрдәк әкиятендә үрдәк булып уйнады. Һәм Шурали әкиятендә Шурали булып уйнады. Шул хәтле самими итеп уйныйлар сәхнәдә. Кайберләрен инде аның хәзерге вакытта профессиональ артистлар дәрәҗәсенә җиткәннәр. Бу бит менә безнең сәхнәгә килеп уйнау гына түгел, аның әзерләнүе күпме әле. Сәйер Республика театр фестиваленә моннан 9 ел элек сәхнә һәм Салават күпере журналларының баш мөхәррире Зиннур Хөснияр башлангыч бирә. Бу чараның төп максаты туган илгә, мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияләү, рухи мираска игътибар арттыру ди ул. 30% катнашучы татар, урыс телендә татар балалары. Урыс телендә татар балалары, яһүд балалары бик күп, руслар бик күп, алар быел да бар. Хәтта бер елны Африка малай дип әйтәген, димме? Ул рәхәт адам теттереп татарча җырлый, сөйләшә. Фестиваль Татарстан президенты каршындагы комиссия, шулай ук республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән оештырыла. Киләсе елга бу фестивальне үткәрә башлауга 10 ел булачак. Балалар бакчасының мәктәпләре аларның эчке тормышына бер милли мөхит бирә һәм бик күп балаларны, аларның укытучылары, тәрбиячеләр белән берлектә аларны туган телебездә аралашырга, сөйләшергә, менә үз алдына китерегез, укучы бала нинди дә роль башкара икән, нинди спектакльдән бер өзекме, уларның гомергә күңеленә кереп калачак. Быел Гран-прига Казанның 181-нче балалар бакчасы сабыйлары һәм Минзәлә гимназиясе лаек булды. Укучылар Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлен сәхнәләштергән. Шулпан Касыймова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы.